Гомер агышы адәм баласына түгәрәк туган көннәрне санаулы килеш кенә бүләк итә. Аларның барчасы да матур, ләкин кире кайтарып, кабатлатып кына булмый торганнар. Менә бүген 14 март көнне 70 яшьлек олы юбилейын зур Ширкли авылында гомер кичерүче мөхтәрәм милләттәшебез Бирюков Фәрит Исмәт улы каршылый. Әлеге күркәм гомер бәйрәме белән аны тормыш иптәше Факилә Сагадиевна, Пенза шәһәреннән улы Усман, килене Нурия, оныклары Әминә, Али, Рязань өлкәсеннән кызы Зөлфия, кияви Яхья, оныклары Мәдинә һәм Ильяс, кызы Мәрьям, кияви Илдус, оныклары Диния, Азат, Салават, апасы Румия кытлылар. Әлеге теләкләргә бар туганнары, кода-кодагыйлары да ихлас йөрәктән кушылалар. Аллаһ Тәгалә бу дөньяга адәм балалары өчен нык ярдәм итүче кешеләрне сайлап тудыра торгандыр. Чөнки аларның йөрәкләре керсез, күңелләре киң һәм бар тереклеккә карата да мәхәббәт алар эчендә яшәргә тиештер мөгаен. Шулар арасында безнең якын кешебез, тормыш иптәшебез, әтиебез, бабакабыздадыр. Безнең якыныбыз зур Ширкли авылында дөньяга туып, әлеге авылда мәктәпне тәмамлый. Бик иртә аның бер очар канаты сынып, 7нче сыйныфта укыган чагында ук әниләре вафат була. Ятимлектә калган балаларның хәлен сөйлисе дә юк. Апалары инде зурлар булсалар да, Айса абзиебез белән әтиебез әле ана назына туеп үсмәгән, җитлекмәгән сабыйлар булалар. Ул чак аларның иң олы терәкләре булып Румия апалары тора. Ул читтә булса да ярдәме нык дигән аның. Укуларын тәмамлап, авыл хуҗалыгы институтына белем алырга дип карар кабул итәләр. Әтиебез ветврач һөнәрен сайлый, кулына дипломын алып, хәрби хезмәтен үтәргә китә. Аннары авылга кайтып, колхозда баш ветврач булып хезмәт юлын башлап җибәрә. 1975 елны без бер-беребезне очратып, гомерлеккә дип, мәхәббәткә бирелеп, гаилә кордык. Быелгысы елны безнең бергә гомер итүебезгә дә 45 ел тулачак Алла бирсә. Бу гомеремнең иң татлы өлеше, дип язмада басым ясаган Фагилә апа. Белемгә гомер буе сусап торган якыным, ул елларда авыр булса да үз-үзен камилләштерер өчен Бөтен Союз юридик институтының 3нче курсына укырга керә алды. Ул тормышның бар тармагында бик матур итте. Гаиләсен дә тәэмин итәргә өлгерде, укуында да алдынгылар рәтендә булды. Аңа белгеч дипломы тапшырганда да шаккаткыч матур сүзләр белән генә мактап, кулын кысып, югары дәрәҗәле юрист булырсың дип киләчәк багладылар. Һәм бу шулай булып чыкты да. Укуын бетергәч, аны юллама белән Новоспасск бистәсенә җибәрергә тиеш иделәр. Ләкин без туган авылыбызда калып, мәрхүмә әтиебезне карарга тиеш дип карар кылдык. Һәм карт йортта калып яши башладык. Фәритем гомере буе кешеләрне яклау белән шөгыльләнеп, Ульяновск адвокатлар коллегиясендә дәрәҗәле адвокат булды. 2016 елга кадәр ул тынгы белмичә хезмәт итте. Аның намуслы эшен рәхмәт хатлары, почет грамоталары белән билгеләделәр. Авылда да, районда да, хәтта өлкә күләмендә дә безнең якыныбызны нык хөрмәт итәләр. Һәм бу мөнәсәбәт кешенең гомере бушка узмавын аңлата торгандыр. Гаиләсендә дә ул үрнәккә куярлык тормыш иптәше, кадерле әти була белде. 3 балабызның нык таянышы булды ул. Беренче кызыбыз Зөлфия теш табибы, икенче кызыбыз Мәрьям әтисенең адымнарын кабатлап шулай ук адвокат һөнәрен сайлады. Алма алмагачтан ярак төшәргә тиеш түгел ул дип, ирем бик гырлана, шатлана алар өчен. Улыбыз шулай ук юридик институтны да һәм финанслар университетын да тәмамлады. Ул үз алдына эшләп килүче мал табар да, юрист та бүгенге көндә. Аллага шөкер, балаларыбыз күз тимәсен бик акыллы. Бу тормышта үз урыннарын тапкан кешеләр. Оныкларыбыз да инде бүгенгесе көндә безгә шатлык кына өләшеп яшиләр.
Олы онығыбыз Мәдинәбез стоматолог һөнәрен үзләштерде. Кечкенә онығыбыз Алиебызга бары 3 яшь кенә әле. Вакыты җиткәч, шөкер дин юлына да баса алдык. Балалар ярдәме белән хаҗлар кылырга да насыплар булды. Кабыллардан гына булсын Раббым бу изге гамәлебез. Балаларыбыз да дин юлыннан ерак булмыйча, тыйганнан тыелып, туры юлдан гына атларга тырышалар. Шөкер Худайга, безнең хәзер иң матур, иң татлы вакытыбыз җитте. Гыйбадәт кылып, бала оныкларыбызны каршы алып, озатып кына яшәргә насыйп кылсын иде Раббым. Әтиебез тормышыбыз терәге. Нинди генә эшкә тотынсак та киңәшчебез, ярдәмчебез. Оныклар өчен яраткан бабай, үрнәк дәвәте. Шушы бәйрәм көнендә кадерле әтиебезгә ныклы сәламәтлек, озын гомер, җан тынычлыгы, тигезлектә әниебез белән безгә таяныч булып яшәүләрен телибез. Сүз таба алмау шушы була икән. Хисләр күңел түрен актара. Изгелегең әйтеп бетерү авыр, күпме генә сине мактама. Ана назын туя күрмәсәң дә, җандай күреп безне үстердең. Язмыш сынауларын җиңү өчен тик син генә безгә көч бирдең. Сиңа карап, улың кыз сайлады, ә кызларың үрнәк алдылар. Сыкланмыйча сиңа мөмкин түгел. Синдә күпме зиһен, акыл бар. Туганнарың өчен олы абый, балаларның газизәт хәсе, әниебезгә ныклы терәк, кирәк, оныкларның йомшак дәү әтисе. Ни теләсәк сиңа бүген ул аз. Рәхмәт сүзләреннән күзләр тымлы. Син булганда гына янәшәдә көннәр тыныч була, өйдә нурлы. Озак яшә әле әнкәй белән. Сез булганда гына без ныклы. И Ходаем, кайырмасаң иде, әткәй әнкәйле, бар канатны. Кадерле Фәрит Исмәтович, гаиләгез юллаган изге теләкләр барысы да тормышка ашсын. Якыннарыгыз сайлаган музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Якларга кайттым мин әтиемнең өенә. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагы озак еллар күршергә насыйп булсын. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Күршергә насыйп булсын. Сары бик матур төсләре, әтиәне хисләре, яшел төсле бизәкләре, тынычлык теләүләре. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагы озак еллар күршергә насыйп булсын. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагы озак еллар күршергә насыйп булсын. Әтиәне каршы ала матур капка төбендә. Күңелләребез сөенә, алар исәнлегенә. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагы озак еллар күршергә насыйп булсын. Әтиемнең
шулай ашыгыдырсың. Әле тагы узак еллар күршергә насыйп булсын. Әле тагы узак еллар күршергә насыйп булсын. Күршергә насыйп булсын. Фәрит Исмәт улы Бирюковны 70 яшьлек матур юбилей тантанасы белән чын күңелдән бер туган абысы Айса Исмәтович, тормыш иптәше Рәйсә апа, бала оныклары белән котлыйлар. Кадерле, җаным өзгән, иң акыллы энем, абыебыз. Күз алдыма бәйрәмен көнне яшьләр белән чыланган карашын килеп басты. Әнкәйне югалткач, бөтен җиһан юкка чыккан иде шикелле. Синең карашыңнан ни эшләрбез дигән уйлар укылды. Син кечкенәдән үк бик шук, шул ук вакытта авырлыклардан курыкмый торган бала булып үстең. Һәм эштән ул заман синең исемеңә әни кызыллык китермәм дигән уйлар белән янды. Бу шулай булып чыкты да. Бар тырышлыгыңны куеп, авыл баласы булуына карамастан белемле булырга максат куйдың. Берсе артыннан берсе уку йортлары бетереп, дәрәҗәле адвокатка ирештең. Сине авылда, районда белмәгән кеше дә юктыр. Бүгенге көндә инде лаеклы ялда булсаң да, өегезгә килгән кешеләрне гомердә дә кире борып җибәрмисең. Хәлеңнән килгән кадәр ярдәм итәсең. Безгә Рәйсә белән сезгә карап соклана идек. Һәм үзара сезне берегезне сәламәтлек фәрештәсе, икенчеңне хукук саклаучы фәрештә дип атый идек. Балаларыгыз да үзегезне кабатлап, бу тормышта үз урыннарын таптылар. Аларга да бүгенгесе көндә карап күзләребез тимәсен дип кенә сыкланабыз. Якыныбыз. Шөкер Алла, без гомере буе аралашып, туганлыкның кадерен белеп, матур гомер кичерәбез. Бу алда да шулай булсын. Туганлыкны белмәгән мөселман булмас, җәннәт ишеге дә аңа ачылмас дигән бит пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям. Шуңа күрә никадәр язган гомерне татулыкта, гыйбадәт кылып, гел бер-беребезгә терәк һәм кирәк булып гомер кичерик. Без сезне бик нык яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Киләчәктә якыныбызга ныклы сәламәтлек, хагиләбез белән пар канатлар булып, озын-озак еллар яшәвен телибез. Ходай сезне тигезлектән аермасын. Үстергән балаларыгызның, оныкларыгызның рәхәтен күреп, бәрәкәтле, мул тормышта яшәргә насыйп булсын. Йөрәгеңнең киңлегенә сыйганбыз барыбызда. Без бәхетле, синдәй кеше булган гаяныбызда. Ярдәм, киңәш кирәк чакта бар синең төпле сүзең. Күрше-тирә, дус-туганга елмаеп тора йөзең. Нык кеше син, борчуда да сынмыйсың, сыгылмыйсың. Язмыш сынаган чакларда абынып егылмыйсың. Биргәненә шөкер итеп, яшисең риза булып. Килсен алдагы елларың шатлык, бәхеткә тулып. Син бар чакта безгә рәхәт, балкып тора өй эче. Тормышны сөеп яшәргә сүнмәсен иде кешең. Бүген синең туган көнең. Ә син һаман яшь әле, кирәк булып, терәк булып, 100гә кадәр яшә әле. Кадерле Фәрит Исмәтович, бар теләкләргә дә чын күңелдән кушылабыз һәм бүләккә матур җыр юллыйбыз. Юбилеегыз котлы булсын. Min sening tuğanın, biz tuğanlar bürük nesilden. Sina tarta күңел, sening bilen жеңіл, tuğan bulğaş rəxət yaşarga. Yar yəli, sin bar, yar yəli, min bar, nihal tuğanım deyip yaşarga. Haller belişmesek, yürek
Yürəgərini bilmim işlərgə Yarı yələ sin bar yarı yələ min bar Nixal tuğanım deyip yaşərgə Uzaq kurışməsək haller bileşməsək Yürəgərini bilmim işlərgə Minim tıragın, min sinin tıragın Yaşasak da türlü tübette Gül şaşagın kıya, jimirle kıya Tuğan yaşı harşa yürekte Yarı yele sin bar, yarı yele min bar Nihal tuğanım deyip yaşarga Uzak kurışmasaq, haller bilişmasaq Yüreğerini bilmim nişlerge min bar nihal tuğanım deyip deşerge Uzak kurışmasaq, haller bilişmasaq Yüreğerini bilmim işlerge Yarı yele sin bar, yarı yele min bar Nihal tuğanım deyip deşerge Uzak kurışmasaq, haller bilişmasaq Yüreğerini bilmim işlerge Uzak kurışmasaq, haller bilişmasaq Yüreğerini bilmim nişlerge